arkadaşlar, менә безнең инде күптән көтелгән шушы фельдшер пунктын ачу тантанасына җыелдык барыбыз дагы. Инде тегән безнең ул бөтенебезне давалап торучы фельдшерыбыз бар. Авылыбыз бик матур, бик күркәм. Инде район башлыгыбыздан инде 10нчы ел аның белән бергә хезмәт итәбез. Беренче көннән сорый башлаган безгә медпункт кирәк дип, Аллага шөкер, менә насип булды. Поменьше обращаться в данный фельдшерско-акушерский пункт. Просто приходите, посмотреть, увидеть, какой он на самом деле многофункциональный. Есть все достойное и современное оборудование. Оно не хуже, можно сказать, даже чем центральные районные больницы. Есть также дефибрилляторы, ЭКГ-аппараты, как взрослые, так и детские. Сезне тәбриклим, менә шушы бүген бик яңа заманча җиһазланган шушы бинагыз белән. Безгә шундый мөмкинлек биргән өчен, шушы якты җылы пунктларда эшләү мөмкинлеге биргән өчен барысына да зур рәхмәт. Без үз чиратыбызда сәламәтлекне кайгырту үстендә тырышып эшләрбез дип, профилактик чараларны киңәйтербез дип ышандырып калабыз. Siz ярдәм кулы сузасыз авыр сырхауларга. Өмет утын кабызасыз, өметін җуйганнарга. Барлык ширләрдән дә гүя, терелтә нурлы күзегез. Һәммә дарудан сихәтле сезнең ягымлы сүзегез. Иртән торган сайын хәерле көн телим, аяз күпләр телим җиремә, сәламәтлек телим бар кешегә, һәм иминлек телим илемә. Бик зур рәхмәт, сәламәтлек, тазалык, тынычлык белән эшләсеннәр. Бик яратам, бик хөрмәт итәм.